Сәлем, кызлар, балалар. Сезне тылсымлы, мөгъҗизалы әкиятләр иленә чакырам. Дуслар, тиздән яңа ел. Шуңа күрә әкиятебезне бүген мин сезгә шундый матур Чыршыянда сөйләячәкмен. Нәрсә дисез? Чыршыянда Кыш бабайда булырга тиеш дисезме? Дусларым, сез Кыш бабайның барлыгына ышанасызмы? Мин белмим. Бар дип тә уйлыйм, юк дип тә уйлыйм. Дусларым, әйдәгез бергәләп аны чакырып карыйк әле. Ул чыннан да булса, безнең чакыруны ишетеп, безнең янга әлбәттә килер. Бергәләп чакырабызмы? Киттек. 1, 2, 3. Кыш бабай, Кыш бабай, Кыш бабай. Кем чакырды мине монда? Мәрьям кызым, исәнме? Исәнме, Кыш бабай? Исәнме сез әкиятләргә яратучы кызлар һәм малайлар? Син ераклардан килгәнсеңдер. Менә, утыр. Ой, рәхмәт сиңа кызым, бик ерактан килдем. Урман кырлар, сулар өстеннән боздан шуып килдем. Кыш бабай, син чынлап та безнең тавышны ишетеп килдеңме? Әлбәттә, синең һәм менә әкият тыңлаучы малайлар кызларның тавышын ишетеп килдем. Ә моңа минем менә тылсымлы таягым ярдәм итте. Кыш бабай, син тылсымчы булгач, хәзер кар яудыра аласыңмы? Әлбәттә, Мәрьям кызым. Менә кара. Әпсен, тепсен, элдерсен. Хәзер бүлмәгә Мәрьям кызым белән минем өстемә кар бөртекләре яуса. Ой, шундый матур. Әйе, кызым, бик матур. Кыш бабай, бу чыннан да синең тылсымың булдымы соң? Әллә тәрәзә ачыкмы? Эй, кызым, әле минем моның белән генә тылсымым бетмәде. Еле киләле мондарак. Менә шулай. Хәзер күзләреңне йом, кулларыңны җәй, әкрен генә әйлән. Әпсен, тепсен, минем Мәрьям кызым кар кызына әйләнсен. Кыш бабай, чынлан да мин кар кызына әйләндем. Кыш бабай, мин синең чын икәненә ышандым. Юк. Кыш бабай булгач, синең бүләкләрең кайда соң? Ай, кар әле син бу Мәрьям кызымны. Минем бүләкләрем бар, тик алар бик тылсымлы һәм сихерле. Без бүген балаларыбызга яңа ел әкияте сөйләячәкбез. Ярар, алайса, Кыш бабай, килештек. Дусларым, уңайлы итеп утырыгыз. Без башлыйбыз. Борын заманда түгел, безнең көннәрдә Казан дигән калада яшәгән ди, булган ди бер малай. Аның исеме булган ди Инсаф. Көннәрдән бер көнне Инсаф йокысыннан уянып тәрәзәгә караса, урамда тәңкә кар ява икән ди. Инсаф бик шатланган. Ә менә нигә шатланганын беләсезме? Әйе, әлбәттә, кар яугач, димәк тиздән яңа ел җитә дигән сүз бит. Кар ява, дип Инсаф тизрәк урамга йөгергән. Урамга чыккач, ул зур, матур кар бабай ясап куйган. Инсаф әлеге кар бабайның борны урнына кишер куйган, ә инде чәч урнына 3 таяк кадаклаган ди. Балаларга кар бабай бик тә ышаган һәм аңа берсе дә тимәгән. Көн сайын балалар әлеге кар бабай янына чыгып уйныйлар икән. Кич җиткәч, тәрәзәдән аңа кул селтәп, тыныч йокы телиләр икән.
Кар бабай йолдызлар белән серләшеп, балаларын тагын урамга чыкканнарын көткән. Көннәрдән бер көнне әлеге балаларның әти-әниләре фатирларга чыршылар алып кайта башлаган. Кар бабай бик кызыксынып тәрәзәдән аларны күзәтә икән. Ана, Илназ бик сигенә. Анда Алия үзенең энесе белән инде чыршыны да бизи башлаган, дип уйлый икән Кар бабай. Чыршыдагы уенчыклар бик матур, ниндиләре генә юк икән. Кар бөртекләрдә, шарлар да. Сарылары, шәмәһе, аннан соң әле аппамаклары да бар икән. Утлары да җем-җем итеп әллә кайларга хәтле күренеп тора икән. Кар бабай да әлеге җемелдәгән утларга карап шатланган һәм инде нәни дусларының үзе белән уйнарга чыгуларын көткән. Ләкин балаларның берсе дә урамга чыкмый икән. Алар һаман да чыршы янында уйныйлар икән. Нигә мин дә шушылай чыршыдагы кебек уенчык булмадым икән? Балалар да миңа карап сокланып, минем белән хозурланып, янымда әйләнеп йөрсеннәр иде икән дип уйлаган да, күңелсезләнеп, күзләреннән тып-тып итеп яшь бөртекләре тамырга тотынган. Ләкин Кар бабай тиздән яңа ел җитүен белмәгән. Күз яшьләреннән эри башлаган Кар бабай искиткеч гаҗәп бер уенчыкка әйләнде. Кар өстендә кишер белән өч таяк кына ятып калды. Инсаф йокысыннан уянган да тәрәзәгә караган. Дустын якынлашып килүче яңа ел белән котларга теләгән ул. Инсаф тиз генә йөгереп чыкканда кар өстендәге кишер белән өч таякны күреп, «Гафу ит мине, Кар бабай, синең белән уйнамаганга син миңа үпкәләгәнсеңдер инде» дип уйлаган. Моңсуланып утырганда ул кишер янында ялтырап торган уенчыкны күреп алган. Инсаф әлеге уенчыкка карап торган да тизрәк аны алып кереп, иендәге чыршының иң матур җиренә элеп куйган. Чыршыдагы башка уенчыклар да яңа уенчык Кар бабайны бик ошатканнар. Кар бабай Инсафның иң яраткан чыршы уенчыгына әйләнгән. Һәм һәр ел сайын яңа ел алдыннан әлеге уенчык башкалары белән шатлык, матурлык өләшә икән. Шуның белән әкият тә беткән. Һәм без дә сезне, дуслар, Кыш бабай белән якынлашып, килүче яңа ел белән котлыйбыз. Яңа ел белән сезне, кадерле әкият яратучы дусларыбыз. Киләсе елда да исән-имин булып, тырышып укып, әти-әниләрегезнең сүзен тыңлап, тагы бер яшькә үсеп, телекраннар янында күрешкәнчегә хәтле сау булыгыз. Сау булыгыз, дусларым.